Хайырлы иртә, Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Гөлназ Ибрахимова. Безнең бүгенге чыгарылышта Рамазан изге гамәлләр ае дип исемләнгән хәйрия марафоны кысаларында Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең Зәкат хәйрия фонды фитр сәдакасын җыя башлады. Ел сайын игълан ителүче бу акция Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан авыру балаларга, аз керемле гаиләләргә һәм мохтаҗларга ярдәм йөзеннән оештырыла. Фитр сәдакасын Рамазанның беренче көненнән алып гает намазына кадәр өләшергә мөмкин. 6-нчы чакырылыш Татарстан Дәүләт Советының 21-нче утырышы киләсе җомгага 23 апрельгә билгеләнде. Дәүләт Советы президиумы тикшерүгә 19 мәсьәләне тәкъдим итте. Шуларның 9-ы республика закон проектлары. Утырышта Татарстан премьер-министры Алексей Песошинның республика хөкүмәтенең 2020 елдагы эшчәнлеге турында хисап белән чыгыш ясавы көтелә. Казан Федераль университетында студентлар һәм укытучыларга коронавирус йогышына каршы кабат прививка ясатырга керештеләр. Аның беренче дулкыны февральдә башланган иде. Әлеге мөмкинлектән чит илләрдән килеп укучылар да файдалана. 100дән артык кеше вакцина ясатырга өлгергән инде. Теләүчеләр көннән-көн арта. Табибларның әйтүләренчә, вакцина ясатучылар тән температураларын, пульсны, кан басымын үлчәп, сәламәтлекләренең торышы турында дәүләт хезмәтләре сайтына мәгълүматлар урнаштырып барырга кирәк. Шулай ук санитария-эпидемиологик таләпләрне төгәл үтәү, битлекләр куллану, дистанцияны саклау да таләп ителә. Роспотребнадзор чит илләрдән кайтучыларга кагыйдәләрне катгыйландырды. Хәзер самолетта очкан кешеләр генә түгел, барлык сәяхәтчеләр дә коронавирус инфекциясенә тест тапшырырга тиеш. Илебезгә кайтканнан соң 3 көн эчендә анализ бирү мәҗбүри. Гражданнар Россиягә кайтучы анкетасын тутыра, ул дәүләт хезмәтләре порталына куелган. Шунда ук ковидка тест нәтиҗәләре турындагы мәгълүмат урнаштырыла. Буада безнең ишегалды программасы буенча фикер алышулар дәвам итә. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләр белән очрашулар башланды. Беренчеләрдән булып комиссия Арефьев урамындагы йортларда яшәүчеләр белән очрашты. Вот этого мы не хотели и не хотим. Арефьев урамындагы 19-нчы йортта яшәүчеләр бүген үзара җыелып, киләчәктә ишегалларын ничек күрергә теләүләре хакында сөйләшә. Тиздән аларның хыяллары тормышка ашачак. Быел ишегалды күзгә күренеп үзгәрешәк. Чтобы дорога был, заезды хорошо, чтобы дороги были, тротуары. Машина белән керер өчен юллар яңартылсын иде. Тротуарлар да кирәк. Балалар мәйданчыгы ясау, тирә-якны яшелләндерүдә каралган. Татарстан президенты башлангычы белән старт алган безнең ишегалды программасы районда уңышлы үтәлеп килә. Быел 10 ишегалды территориясен төзекләндерергә планлаштыралар. Хәзер белгечләр халык арасында сораштыру үткәрә. Учитывается мнение жильцов, объясняется, где... Яшәүчеләрнең фикерләренә колак салабыз, кайда нәрсә урнашачагын аңлатабыз. Узган елны да шундый җыелышлар үткәрдек. Халыкның теләкләрен исәпкә алабыз. Бер ай дәвамында белгечләр территорияләрне төзекләндерергә тиешле күп фатирлы йортларда яшәүчеләр белән очрашулар уздырачак. Пожелания такие у нас у жителей, чтобы... Халык уңайлы заманча балалар мәйданчыклары, эскәмияләр ясауны сорый. Шулай ук яктырткычлар урнаштыру, территорияне яшелләндерүдә беренче урында. Машиналар күп булу сәбәпле, аларны куяр өчен парковкалар ясарга еш мөрәҗәгать итәләр. Ишек алдындагы юллар, тротуарларны төзекләндерү карала. Кыскасы, халык бик актив катнаша. Проект эшләү дәверендә Буада 49 күп фатирлы йорт ишегалды төзекләндереләчәк. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Буа районыннан әле яңарак кына тагын бер шатлыклы хәбәр алдык. Биредә республикада беренче булып язгы чәчүгә керешкәннәр. Авангард агрофирмасында арпа чәчәләр. Иң алдан авыл аксакаллары изге дуга кылганнар. Арпа кыры 157 гектар мәйдан били. Чиратта бодай һәм борчак. Чәчү мәйданнары өлгерү белән башка хуҗалыкларда кырга чыга. Район буенча 65 мең гектарда язгы культуралар чәчәсе бар. Хуҗалыклар минераль ашламалар белән дә тулысынча тәэмин ителгән. 1 гектарга 88 килограмм исәбеннән тәэсир итүчән мәддә кертелгән. Язгы чәчүне 10-12 көн эчендә төгәлләргә исәплиләр.
Республика территориясында янгыннарны галәм мониторинги ярдәмендә контрольдә тотачаклар. Бу хакта матбугат конференциясендә Татарстанның янгын күзәтчелеге буенча бош дәүләт инспекторы урынбасары Максим Трущин хәбәр итте. Ул бер тәүлек эчендә гадәттән тыш хәлләр министрлыгына коры үлән яндыру сәбәпле 50ләп чакыру килүен билгеләп үтте. Хәзер көннәр җылытты. Күпләр коры үлән һәм чүп-чарны актив рәвештә яндырып калырга тырыша. Бу атнада гына да шундый ут төртүләр нәтиҗәсендә 6000 квадрат метр җирдә 37 янгын чыккан. Республика территориясендә янгынга каршы аерым режим кертү турындагы карар апрель ахырында кабул ителергә тиеш. Хәзер үк инде янгын сөндерү бригадалары урыннарда тикшерүгә җәлеп ителгән. Бийек шагыйрь Габдулла Тукай 1913 елның 15 апрелендә вафат булды. Мәдәният, сәнгать, дин әһелләре, киң җәмәгатьчелек вәкилләре яңа татар бистәсе зиратында шагыйрьнең кабрен зиярат кылды. Аның рухына дуга кылдылар, кабренә чәчәкләр салдылар. Республикада Тукайның тууына 135 ел тулуга багышланган чаралар дәвам итә. Шагыйрьнең туган көне 26 апрельдә Кырлайда зурлап билгеләп үтелә. Керем Сатиев белән моннан берничә еллык Кытайга барып чыкты. Кытай татарлары безне чакырганнар иде. Һәм Тукайны безнең Татарстанда гына түгел, Казанда гына түгел, Кытайда да белүләрен, хөрмәт итүләрен күреп без шаккатар идек. Бөтен андагы татарлар Тукай дип торалар. Бигрәк тә читкә киткән сайын татар Тукайны тагын ныграк ихтирам итә. Димәк, Тукай әле безнең өчен генә кадерле түгел, бөтен татар халкы өчен кадерле. Улар безнең халкыбызны берләштерә, оештыра икән. Кытайда түгел, әлемгә гастрольдә Америкада булырга туры килде. Менә шунда Америкада алганда Тукайның китаплары шунда. Тукайның җырлары ниләре? Тукай инде ул безнең дөнья күләм билгеле шәхес. Без аны бик хөрмәт итәбез. Кайгана барсаң да, сорыйсың, кайдан килдең? Без инде бик акланып тормыйбыз. Тукай ягыннан. Шундук таныйлар, Һәм берәй-бер бар монда. Менә безнең халык чәчелеп үскән, алар гаиләләр белән бераз очрашып торалар, күрешеп торалар, диаспоралар, кичәләр була. Шул вакытта туган тел җырлау белән бетә ул кичәләр очрашулар, Туган тел ул безнең милләтебезнең гимны. Шуңа күрә Тукай яши, без яшибез. Тукай яздан язга яшәрә генә тора. Ул безнең язучылар, әдипләр өчен һәрвакыт кыйбла булды инде. Безнең аның шигырьләре, шигърияте безнең өчен дога, әкелдә минем өчен дога. Без Тукайдан җараган сайын аңа якынаябыз. Менә бүген дә әйтеп үттеләр, аның туган теле гимн буларак безнең инде мәңге озата бара. Безнең ул һәрвакыт телебездә, туган телебез татар теле турында шигырь һәм бүгенге вазгыятькә бик туры килә. Татар биюе кичә, бүген, иртәгә. Калеп яңа буын җыены Кореев театрында әнә шундый темага түгәрәк өстәл форматында сөйләшү уздырды. Чарадан безнең репортаж. Калеп яңа буын җыены яңа проектлар белән сөендерүгә дәвам итә. Чираттагысы теләгән һәр кешене татар биюе нигезләренә өйрәтү. Дәрман бию проекты әнә шул максатны алга куя. Дәресләрне җәй көннәрендә Казан шәһәре парк һәм скверларында уздырырга җыеналар. Сораштырулар күрсәткәнчә, күп яшьләр татар бию хәрәкәтләрен белмиләр икән. Дәрман бию проекты исә яшьләр арасында татар биюен популярлаштыруны максат итеп куя. Без сорау туа, без вообще канәгатьме үзебезнең бию белән, юкмы? Аннан икенче сорау туа, үзеңнең мәдәниятең белән син канәгать булмасаң, ул может синдә проблемадыр. Мәдәниятта түгелдер. Түгәрәк өстәлдә катнашучылар татар халык биюе ничек килеп чыккан, аның тамырлары кайда, ничек итеп без милли биюебезне дөнья күләмендә таныта алабыз кебек сорауларга җавап эзләде. Айзилә Батырханова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан яңалыклары белән сезне Гөлназ Ибраһимова таныштырды. Исән-имин булыгыз.